Баягына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Монда да яшәеш гөрли, бар да кайный, вакыт-вакыт кирәкләрдә утлардыр ди. Әнә шул кече казаннарда кайнаган язмышлар шулпасын алып итер өчен без юлга чыгабыз. Һәм күренекле яки әлегә күпләргә таныш булмаган, әмма һәрвакыт кызыклы шәхесләр белән очрашабыз. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Hürmetli dostlar, her irteni diyerlik kıyar çığa. Hem üzerinin nurlarını yer şarında dünya görüşlerine tarata. Emine bu yurtta yaşauşlarga, ol uz nurların kübrek verirge. Жылысын hiç kine de jellemezke deyir. Ne işin deysiz mi? Bu hakta biz birazdan biliriz. Әлеге йортның өлкәннәре белән алдан сөйләшенгәнчә, без үзебезнең килүебез хакында хәзерге заман кешеләре арасында кабул ителгәнчә шалтыратып, звонокка басып хәбәр салмадык, тәрәзә шакыдык. Чөнки иртәрәк иде әле, куркып янлары бар йоклаганнарның. Көттермичә ишекләр ачылды да. Сәнәр мисез? Келіп жеттік. Sizga kalanlardan. Балалар йоклыймы? Йоклайлар. Йорт эшенә уссак, бик күбәүләр әле кирелә йоклый, тешләр күрәләр булса кирәк. Әнә бу бүлмәдә кызлар иркәләнеп ята, әлегә кайбер урында 2 этажлы кроватларда малайлар. Өйдә тынлык, хәзергә бар да җылы юрган астында. Гадәттә Руслан абыйлары иртәрәк тора һәм әниләренә энекәшләрен уятырга булыша икән. Ә менә кызларны уяту белән һәр иртәне Венера ханым үзе шөгыльләнә. Девочки, подъем! Стравос. Реально давай. И минем же кошулмәгә. Тор инде кызым, тор. Әйе. Әтиләре алмаз исә, инде күптән ишек алдында, эш белән мәшгуль. Йокыдан арынганнан соң монда бар да башка иләрдә гаиләләрдә кебек. Юыну, тешләрне чистарту, киену, бар эштә тәртип. Кем кая битен юасы алдан ук билгеләнгән. Өйдәге бит ю өчен киләнгән умвальниклар янында урын җитешмәгәннәргә йөгереп кенә мунчага барып килү каралган. Өлкәнрәк балалар моны инде белеп тора, һәр иртәне шулай бит. Аннары әнкәләре әзерләгән иртәнге тәмле чәй көтә балаларны. Чыннан да тәмле, үзем татып карадым. Шул өстәл артында якыннанрак таныштым да инде мин, әлеге зур гаилә әгъзалары белән. Исәнмесез балалар? Исәнмесез. Танышабызмы? Мин Альберт, ә сез? Сабитовлар. Бөтенегез дә Сабитовлармы? Әйе. Индира. Сабитовлар түгел инде. Индия булам. Дальше. Мин Альфред. Мин Артем булам. Мин Максим булам. Мин Индира. Ольна. Мин Руслан булам. Мин Рияна булам. Нинди матур исемнәрегез сезнең? Нинди тешләр күрдегез бүген? Я в облаках летаю. Бу гөлфа инде. Как обычно, минем кызым һәр вакытта да алмакак летает. Ә монда иң кичкенәсе кем соң? Кайсыгыз? Арслан. Тепшек Арслан сезнең, дә? Арслан бит зур булырга тиеш монда, ул кичкенә Арслан. Ире зур үсәргә ниятимәр ул тагандары. Кичкенә булса да, кичкенә. Ул безнең бөтенебезне дә битә. Кичкенә генә булса да, бөтен җиргә дә җитешә ул. Арслан шулаймы ул? Әйе. Тирәнрәк керәдик без. Ой, рәхмәт. Арслан хитрый инде ул безнең. Риянага алар өчесе бер төсле хитрыйлар. Күкмаралар. Булар күкмаралармы? Алар күкмара, өчесе бер туган күкмара. Рияна. Күкмара. Әйе, өчесе бер туган күкмаралар. Булар собалар. Минем тагы бер улы кызым бар, бүген экзамен аның. Нидә шалда, асы кушылдан гына. Әти-әниләр шалтыратамы соң шуны әти-әниләр? Әниләр шалтыратканы бар, шалтыратмаганы бар. Мин аларны инде үзем интернеттан эзләп таптым. Балалар әниләрен, әтиләрен белергә тиешләр. Шулай балалар. Әйе. Әни кеше бар булса, ну ялгышканнар. Алар үзләренә җавап бирәләр. Шулай булгач инде әниләр, әтиләр онытырга тиеш түгел.
Менә ниләрнең, Бутаковларның молодец әниләре звонит итеп тора һәр чак. Шулаймы Индира? Әйе, әнисе дә, әтисе дә звонит итеп хәл белеп тора, туган көннәрендә котлайлар. Алар молодец. Рәхәтме соң танышта? Әйе. Нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Нинди эштә башка? Спорттан. Спорт белән шөгыльләнәсезме? Әйе. Урманнарга йөрибез. Урманнарга йөрибез, әйе. Без инде Чаңгыда йөрибез. әйе, совхозда һәр чак. Безнең инде эш планнары менә тегендә язып куелган һәрбер нигә көнлеккә. Җомга көн безнең нинди көн әле? Изге көн әйе балалар. Ул көнне нәрсә эшләйләр? Әбиләргә Әбиләргә булышабыз, Тимурчылар командасы безнең җомга көнне. Әбиләр күптер инде авылда шулай. Ничә әби бар? Сәрсә апа бар, Вәсилә апа бар, Валя апа бар. Безнең күрше әбиләр. Ә сезнең авылда гомумән ничә кеше яши соң? Ha? Зур авылмы, ничә кеше яши ул? Где-то 2000. 6 тирәсе. 6 тирәсе. Сезгә кунакка киләләрме соң? Кемнәр килә кунакка? Күжәкеләр. Алсу апалар инде ул сезнең кыз, Актанышта яшәүче. Актанышта яшәүче кызыгыз. Алма апа, иптәшемнең апасы, Алма апалар килә, аны бик яраталар. Руслан абый килә. Безгә күп киләләр. Күжәкәдән кемнәр килә сезгә? Не, Үзебезнең дуслар әйбит. Безнең кебек алынган балалар, анда 13 балалы Фәнзилә бар, Хәнифа әйлә. Алар тоже менә 13 балалы тәрбияләделәр, миннән алдарак алдылар. Мин аларга бик рәхмәтле. Менә ул теге алган балалар бит инде үй балалары түгел. Алар җир белән күк аермасы. Ул беренче тапкыр алганда ике Алина белән Руслан алгач та менә төрле шак булды. Әллә мәйтеп илтәйме икән теге авыр аңлап булмай, психикаларын аңлап булмай. Җылаган шакларында да менә Фәнзилә апа инде безгә киңәшләрен бирде. Сабыр ит үскәнем, шулай була, тегеләй була дип. Аңа инде без шалтыратышып торабыз. Бүген көндә менә без аларга барырга җыенган идек. Аның инде балалары зур үстеләр. Берсе күҗәк Актанышта укый, өчесе Актанышта укый, Мизәләдә укый. Без алар белән аралашып яшәйбез. Бездә кунаклар бик күп була балалар. Әтине кулы нинди сараның? Алтын кулы булгач инде сарайда. Yoldan vatılıp kırgan maşinalarga da indi. Ol maşina remontlay, men indi idagi şey işege yoldan kırgan kişi deb. Папа хороший и забавный такой, порой даже очень бывает смешной. Большой романтик, а сердце золотой. Вот какой бывает папа, и это папа мой. Молодцы! Молодцы! Әтигез не яратасызмы? Әйе. Кем исемле әтигез? Алмаз. Тыңдылармы? Былай гына җитәме, былай гына күрсәтте? У нас все мирно. Мама не ругает, мама воспитывает. О, сезнең һәрбер сорауга җавап бар. Гороскоп буенча нинди ел? Үгезле. Бармы үгезле? Бар. Үгез бар. İkisi ve... Асы ишек алдында, үзегез арасында үтәсезме? Бармы? Сез сөт яратасызмы соң? Әйе. Сездә нәрсә, кәҗә бармы? Кәҗә бар. Миңа күрсәтәсезме соң? Кәҗә сыер бармы? Безнең Мәктәпкә ашыгасыз хәзер? Әйе. мәктәптән кайткач Иртәнге чәй артында гәпләшеп утырып, мәктәпкә соңга кала язганбыз. Белем йортына барырга әзерләнү, балаларны мәктәпкә озатып калу үзе бер кызык күренеш бирде. Гадәттәгечә ашыкканда бер генә булса да бияләй югалмый калганы юктыр. Табылмый интектерә бик кирәк чагында. Хәер, биредә инде мондый очраклар чыкканда ни эшләргә икәне күптән уйланылган, чарасы күрелгән. Җылы бияләйләргә аерым бер урын билгеләнгән булу сәбәпле, аны бу бияләйләр сандыгын бары тик аударып җибәрәсе һәм яхшылап эзләсе генә кала. Кирәк ярак булса дип, запасы артыгы да бар биредә. Махсус шулай әзерләп куелган хуҗалар тарафыннан. Авыл мәктәбе әлеге кунакчыл йорттан 1 чакрым тирәсе ераклыкта урнашкан. 7 аяклы өлгер егет кызлар өчен 20-25 минутлык юл бу.
балаларга бары тик әниләренең бер ихластан әйтелгән теләк-теләбен онытмый үтәү кирәк. Өйдән бергә чыгып китәсез, айрым-айрым түгел, бергә матур күңелле итеп барасыз һәм бергә әйләнеп кайтасыз ди ул балаларына. Һәм һәрбер әни балаларына мөрәҗәгать иткән кебек, исән-сау йөрегез, йөрәк җимешләрем дип чын күңелдән теләп кала. Балаларны мәктәпкә озату белән өйдә тынлык урнашты. Әни белән әти аулакта яшь егет белән кыз кебек хис итәләр булса кирәк үзләрен. Бу мөмкинлектән файдаланып, без Алмаз һәм Венера Сабитовлар белән әңгәмә кордык. Ачыктан ачык сөйләшү булды бу. Үзегезнеке белән бергә, бергә. Менә карап торам сезнең битемә алган малайлар балалар арасында малайлар да күп. Монда инде Алмаз әфәнденең тәрбия ысуллары кирәктер, шулай бит. Малайлар белән авыррак эшләргә, малайлар белән яшәргә дип әйтәм инде. Алар белән нишлисез? Ничек кызыксындырасыз, аларны вакытларын ничек үздерасыз? Алар бергә инде, кызлар күбрәк. Әнисе булса, малайлар минем белән күбрәк. Минем кырга чыгып булышалар шунда. Техниканы күбрәк яраталар инде, чыгалар минем кырга булышан моңа дип торалар инде. Хат алып берип булса торалар, алкай бирләр кичкенәләр инде. Бергә Сез машиналар ремонтлыйсыз? Әйе, машиналар ремонтлаганда инде. Әйе. теге тормыш мәктәбен үтәсең бит инде. Гомер үтә, тормыш мәктәбен үтәсең. Ул мәктәптә биргән белем, ул былай кирәк, белем алса, икегә икене кушарга өйрәнергә кирәк. Акча саңарга. Тормыш мәктәбендә совсем икенче инде. Менә яшәй алмайсың бит. Яшәй өйләнештек, 3 бала үстердек. Мин бу үземнең балаларны былай карамадым. Даже минем үземнең балалары иде. Әни син безне былай тәрбияләмәдең бит. Чөнки без яшь, уйламайсың, менә хәзер минем кызга әйтәм, бер көнеңне балаларга багышласын дим. Әни вакыт юк. Менә безнең дә вакыт юк. Бер тирлекчелектә эшләргә, ирем шофер булды, комбайнер булды. Без аларны үрелеп кенә карыйдык та, стовшамалар, мал карый торган, мал асрадык инде. Шулай гомер үтте. Менә инде хәзер мин аппетитым шундый тәмле итеп, бөтен душама биреп карыйм. Бала чаганы аларның менә самый губка кебек шактары бит, сиңдерә торган. Үзең булырга кирәк алар. Нинди киңәшләрегезне бирегез тамашачыларга? Иң беренче мин шуны аңладым инде, хәзер бит инде 12 ел бала карыйм бит, ул шит балалар карыйсың. Шуны аңладым. Бала белән һәр вакыт бергә булырга тиеш. Әти кеше инде ул ират бит инде ул донжа напарасы кеше инде ул эшләй, ул күрмәй. Инде аны да куйып жата буталып кереп китә, күрмәй дә кала. Но әни кеше бала белән һәр вакыт бергә булырга тиеш дип уйлыйм мин менә. Бергә алар белән җыгылып та китәргә кирәк, алар белән тәгәрәп та китәргә кирәк. Теге савыт-саба жуырга менә ничек кухняга өйрәтәсең баланы. Аны өйрәтергә кирәк. Бар әле пыштыртып тормалы, китә. Теге бала чага бит инде түгән ите, аңа канәгать булырга кирәк. Ул бит шуннан өйрәнә. Инде янә балаларга әйләнеп кайтыйк. Исегезгә төшерәбез, аларның юллары хәзер мәктәпкә юнәлгән. Күрәбез, яшәгән йорт еракта калды, белем бирүче бинага якынлаша алар. Мәктәп ишек алдында исә төпкөт хакында бары тик матур сыерчык оялары гына искә төшереп тора. Ишек өстендә уку белән бәйле, һәр җирдә сыман диярлек зур хәрефләр белән рәхим итегез дигән чакыру. Әйдәгез сез дә безнең белән бергәләп белем йортына рәхим итегез, дуслар. Түргәрәк үткәч, монда классларга кереп тормыйча да башлангыч мәктәп программасын үтәргә була ахры дигән фикер туды минем башымда. Һич югында кечкенә сыйныфлар өчен каралган әдәбиятны. Әнә бөтен әкият янәшәдә бит. Стенага гына карап та өйрәнергә мөмкин, бераз фантазия булса әлбәттә. Арча якларыннан килгән Тукайның Шүрәлесен дә күрергә мөмкин монда. Аның янәшәсендә барыбызга да таныш, көчле, тапкыр, балталы егет, алтын тараклы суанасы да, әби белән бабаңны куандыручы Камыр батыры да бар биредә. Нәкъ менә шушы кечкенә батыр янында тукталырга булдык та инде без Киров авылы мәктәбе директоры Айгиз Магданов белән. Һәм аңардан профессиональ җитдилекне онытып торуны сорап, шаярып сөйләшүгә чакырдык. Айгиз әфәнде, менә шушы танылган әкияттә кебек кечкенә кешеләрдән зурларны оештырып тәрбияләп буламы мәктәбездә? Әлбәттә инде, Альберт. Менә шуның белән шөгыльләнәбез инде. Сабитовларны гына алганда да безнең Венера апаның менә мин гел соравым туя, ник ул педагог булмады икән? Гомумән алганда ул институт бетермәгән, югары уку йортын бетермәгән, әмма ләкин бер класслык баланы бүгенге көндә авылларга карасаң, ул бит инде 10 бала байтак. Бер класслык бала
Bizning maktabda umuman %2 bola o'qiy. Şunun 10% Olay deb aytırga bo'la. Mana ник shulay ularni hunariy tarbiya beradi, fizik tarbiya beradi. Umumiy dunyo bitinde tik turmay gil o'zgarishlar bilan boradi. Ham ularning shular ortidan hali uzib da qo'y birovlarni uzib da ketib ularga tarbiya beradi. Һәм тамашачыларга шулай күп балап кайтырга, күп балалы гаилә төзергә дигән фикер бармы? Әллә инде ике белән канагатьләнеп, аларны төргәтеп кеше ясаргамы ничегрәк? Үземнең 2 кыз үстерәммен. Әле без яшьләр. Алла бирсә, Алла кушса, 6-7-гә җитә. Алла бирсә. Юк, мен үзем дә күп гаиләдә, без 5 бала үстек үзебездә. Күп гаиләдә булгач, мен күп балаларны яратам, аралашырга яратам. Но тамашаларга нәрсә әйтерем инде? Әлбәттә, заманалар авыр дип кыйынсынып калмаска, авыртынмаска, зорланмаска, бүгенге без киләчәккә үзебез юл салабыз. Biz киләчәкне үзебез ничек күрәсебез килә, без шулай төзибез. Менә сезгә дә гел шат күңел белән, менә Сабитовлар гаиләсе кебек күңелле итеп гөрләтеп яшәгез. Мәктәп тирәсендә без әлеге матур гаилә хакында Киров авылы җирлеге башлыгы Илфат Гаянов белән дә фикер алыштык. Шушы күп баланы үзләренә тәрбиягә алганчы һәм аннан соң алар үзгәрелеме? Әлбәттә, аларның инде бу балалар алганнан соң йөзләрендә елмаю күбрәк барга килде. Менә мин үзем 4 баласы атасы буларак әйтәм. Балалар булып ул инде үзгәртә, үзенә үзгәртә. Бала булып уйныйсың да, бала булып шаярасың да. Аның белән зур да буласың, кичә дә буласың. Шулай булгач, мине бала алмаса билар яхшы әлбәттә 100% алар кире үзгәрделәр. Алар шук һәм бүгенге көндә аларны сәхнәнең түренә төшермәйдигән театр артистлары дип әйтсәм дә ялгышмас иде. Без сөйләшкән арада Венера һәм Алмаз Сабитовларның яраткан балалары инде мәктәптән өйләренә кайтып җитә язганнар. Оқудан соң балаларны әниләре пешергән тәмле ризык, үй эшләре һәм иртәгә буласы дәресләргә әзерләнү көтә иде. Тамак ачу сәбәпле беренче итеп балалар, аларның артыннан без дә кухняга ашыктык. Тәк, нәрсә көтә безне бүген әбәткә? О, вау, миштә зур бәлеш, шәп. Әниләре пешергән тәмле ризыкларны авыз иткәч, балалар бергәләшеп диярлек үй эшләренә тотындылар. Мәктәптән кайтканына домашнее задание хакында сүзем. Нәтиҗәдә 5ле яки 2ле алырга мөмкинлек биргәне үй эше хакында. Минем юрист белеме булганын белгәч, хуҗалар өлкән класстагылар белән җәмгыять белеме һәм тарихтан әзерлек чаралары күрүне сорадылар. Кыскасы, бүген мин биредә үземне укытучы итеп хис иттем. Хәзергә әйдәгез башка үй эшләре хакында сөйләшик. Кухняда мәсәлән кызлар да, малайлар да үз кешеләр. Ресторанга бүген үк җибәрергә мөмкин үзләрен, тик менә махсус дипломнары гына юк. Видеокадрларга карап, үзегез бия бирегез, хөрмәтле тамашачылар. Исәнмесез, дусларым. Бу мин, Бутаков Максим, шеф-повар. Бүген мин ипи пешереп карарга булдым. Сезнең белән бергәләп. Башлады. Башта җылымса суны салабыз. Шуңа 3 кашык туз салабыз. Һәм шипрәне бузатып салабыз. Onu sağa bulgada ipiye devam ederiz. Anne ipiyi salsan bik organizma faydalı bulaşacak. İpi de faydalı. Yumuşak hamurunu basarız. Beznen hamurumuz ezer. Kulağını suya tılıp alırız. Yemişmesi için lambayı alırız. Hem soğuklarına soğuk koyarız. Yine ipkeler kabardı. Mayıtып tığabız. İlerini 1 saatqa mişke tığabız. Allah'a şükür ipiler pişken. İpiler hazır. Tağın bir sekret. Korçkanı qıraq atanını bulsun üçün əzgənə su bilən
Sürtüp alabız. Alabız da aşağımız. Hep bir şey yapışırga dipuladık. Allah'a tapşırdık. Alabız yumurtanı, atağız. Koskolatırdık, tabanı oynayıp Abi, hamur yiyeyim. Hazır işinin en kızığın başlayız. Pişengeler pişiririz. Bana işimiz pişti demem. Sertiyetkiler, urdaklar, şişikler, yıldızlar yasadık. Allah'a tapşırdık. Bizden temnuşkiler hazır. Балалар тамак ялгап алган күп санлы дәресләрен әзерләгән арада без әлдертеп кенә Актанышның үзәгенә, муниципаль район башлыгы белән очрашуга барып кайттык. Менә без беренче тапкыр көне буе шушы гаиләдә вакыт уздырабыз. Үзегезнең гаиләдә ничә баласыз әйтик? Мен үзем дә күп балалы вообще-то. Üç bala, iki kız, bir malay. Tarbiyalab o'stirdik. Ikisinin de tırmışı, o'z gailasi. Şuna göre indi. Özüm de men ko'p balalı gailada o'sgan. 5 bala. 4 tapan bir tüpşük men gailada o'sdik. Pedagogik bilimi bo'lmagan kelish, şoşa zor ishga olingan. Nechik o'ylaysiz deb ayting. Nechik o'ylaysiz? Durusini aytganda, baribir turmush o'zgara. Ahlaklilik, javoblılık, tarbiyalilik meselelari hozir endi yosh bo'yin tarafından ko'pmidir ko'landa boshqacharoqda qabul etiladi. Lakin mitali biz Sovet chorida tarbiyalangan, shu vaqtda endi ko'chma chorda yashagan shaxslar, shu ali sanalib ketgan oilalarni hisobga olsak da, ular shu vaqtda tarbiyalanib, shu vaqtda atiyanisining tarbiyasini olib, abi babasının terbiyesinde o'sgan xonimlar ham opalar deb aytishga kerak. Shulay bo'lgach, birinchidan u baribir atiyanidan, abi babaydan keladi, turmush naslidan keladi deb hisoblayman ularning shunday darajaga kelib jetgan. Ikkinchidan endi baribir mana so'nggi vaqtda baribir mana yer shari bo'yicha da, Elibaz bo'yicha sanno Tataristonda beyrakda egilik qilib Namin Temur Sharipov birinchi prezident boshlab yuborgan edi tinani bizni. Bari turmush ul yoqqa aytirga kerak, u yoqqa anda o'zgarish bor. Egilik qilib, muhtojlarga yordam etdi. Mana bular barsa shunga kelib ustala turgandir deb hisoblayman. Biz bugungi geroylarimizni yartı saatga gina qoldirib sizning bilan uchrashishga deb keldik. Ham ularni kuttirasib birgina da keldik. Ular bizga söylediler bugün siz böyle gitken velosipedler hakkında da. Hazır biz sizden bilen so'zlashgandan so'ng ular bilan shong'ida chiqashamiz. Ham sizni de o'zimiz bilan chaqiramiz. Kela olasizmi? Şunsı quvonishli. Bizning o'yinishini bilan shoyarib aytilgan chaqiruv rayon boshlig'i tomonidan bikda o'ng'ay qabul etildi. Davlat kishisining oldan planlashtirilgan ishlari bo'lmasa, u hech shaksiz qo'shilashaq edi bizning Kirov avli sportchilar ratine. Zamana talablarına to'g'ri keltirib xo'shlashdik da biz rayon boshlig'i bilan yana Kirov avlina yo'l oldik. Biz Aktanishdan qaytib tushganda bolalar anilari bilan birgalab indi uramda shong'ida bosib turarlar. Menga esa oldan bergan va'damni o'tab, bari tek ularga qo'shilasligina qoldi. Aktanishda yashab yotuvchi әлеге bolalarning rahatlanib shonida shu video kadrlarin, ularning apipaga biyushi kajalarin ko'rirga ham birida yashovchi kichkina Maksimning injenerlik ustalig'ini beya bererga tilasangiz, sizni ekranlar qoshida Qozondan qozongan topshiruvining kelasi chiqarilishini qarorga kutib qolamiz. Davomi bikda tezdan. Bugunga hammagizga esenlik, sog'lik tilab, sog' bo'lasham. Yangadan uchrashganga qadar. Даже днем я так хочу, чтобы
звездное звонче бой. Лето, ах, лето звездное, будь со мной. Thank you.